Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Безне бер вакыттан соң инде бик күп безнең казак бавырдарымыз диләр алар, казак тугандаш халык вәкилләре карый. Алар миңа хатта берничә тапкыр язды инде. Үз телеңдә сөйлә, үз телеңдә сөйлә. Урысча сөйләмә ди. Хак сүзләр. Алар карап комментарийлар язса казак телендә, лайклар куйса, мин инде тырышырмын. Татар телендә генә түгел, хатта казак телендә дә кайсылар бер мизгел сөйләп бер сезгә файдалы булсын дип шундый видеолар төшерергә ниятем бар. Менә җәмәгать адәм баласы Инде фән хезмәткәрләре аңлаган, адәм баласы картаю, берәү дә яратмый картаюдан. Бигрәк теге теге маразм диләр. Э, бездә, мәсәлән, Казахстан чигендә торган татарларда алҗыган дигән, алҗыган, менә, мәсәлән, ул шундый була диләр. Монда алҗыган дигән икенче төрлеме, арыган дигәнне алҗыган дип белмим. Хәзер кемдер Татарстаннан әйтер юк дип. Менә әйтәсе килә, мин ис, исемә кереп, кереп калган, бездә мәсәлән шулай дип әйтәләр. Арыган дип әйтәләр, алҗы, алҗыда, әйе, алҗыдым ди, әйе, алҗыдым диләр. Тегендә алҗыган шул нинди мизгел инде кеше картая, баш эшләми. Ул бит урысча әйтмешли генштаб, генеральный штаб, ул Һәр кешенең центр управления идарә үзәге. Аны әгәр дә кеше гел эшләтеп тормаса, шул картаю шуннан башлана, җәмәгать. Картаю шуннан да башлана. Әгәр дә кеше башын эшләтми, төрле теге кызыксынып тик шул теге тиктоклар карый, әллә нәрсә карый. Ә инде акылын камилләштермәсә, белемнәрен камилләштермәсә, ул караган видеолар, адәм баласы ул алҗый башлый менә. Менә башта әйтәсем килә, Карповның сүземе, әллә кемнең бер бер танылган адәмме шундый мәктәптә мәллә күргән идем хатта мин. Математика, юк. Аны әллә Карпов әйткән. Шахматы это гимнастика для ума дип. Һәр адәм гимнастика ясамаса, әкрен-әкрен картая ул, чөнки буыннары эшләми, кан тамырлары ничектер нәрсә әйтә имеш, ни тонусын, тонусын югалта, урысча әйтмешли. Менә шуңа күрә ул Сезгә инде менә күз алдына китерәсем килә. Одессада, Аллага шөкер, 37 нче елгы абыем Әхмәтгәрәй паспортны алыштырган, Алексей дип. Ул вакытында Эчке эшләр идарә Одесса өлкәсенең Эчке эшләр идарәсенең анда җәмгыять куркыныч нәрсә инде безопасность Куркынычсызлыкмы? Шуны саклауның җитәкчесе булды, департамент җитәкчесе булды 90 елларда. Ул кызы укып Индира дигән Лондонда тора. Кандидат медицинских наук. Инде менә 5 минутсыз инде аның оныгы Андрей дигән, Тыртичный дигән. Ул аны тәрбияләде, ул аны хатта шул нидән киткәч, Отставкага киткәч инде, пенсия, отставка, нәрсә. Шуннан соң китте ул мединститут Пирогова, Медин дип йөртәләр Одессада. Шунда эшләде. Кадрлар бүлеген мөдире булып. Шуннан соң инде Одессадагы диңгез академиясендә лаборатория мөдире булып эшләде. Хәзер кызганычка каршы э, тормыш үзгәрде бит анда, беләсез инде. Менә яңа ягына тик аны Инде ничә 80-нән артып киткәч бик күп аны азар-азар дигәндә пенсиягә озатып куйдылар. Ә чыгара алмыйлар, чөнки аның башы эшлидер. Башлы. Ул әйтәсе килә шул Андрейын хатта үзе өйрәнеп, шунда үзе эшләп, Андрейна аңлатып теге әйтәләр, урысча әйтелә, пережевывать дип. Белемне. Ну, инде безнең калька, калька диләр. Тәрҗемә итсәң, чәйнәп, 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 шунын башына салган инде. Шуннан соң инде теге аспирантурда укыганда бу диңгез эшен, морское дело, ягъни өйрәнеп үзе, шуңа ярдәм иткән. Шуннан соң инде бу кандидатский әзерләгәндә бу һаман шуңа ярдәм итеп, аңлаттырып, аңлаттырып бирә. Менә нинди кеше. Ә бүтән кеше, әгәр дә ул ялкауланып тик футбол, хоккей карый да инде тагы тикток карый, кинолар карый, теге телевизорны ачсаң, җәмәгать, урысча әйтмешли, ни уму, ни сердцу. Нәрсәдән әйтеп киттем? Менә хәзер ул менә надан кеше түгел микән? Э, әллә надан кеше, әллә битараф кеше. Битараф, ягъни равнодушный. Кеше китапханага керә, каян таба. Ул шатланып анда чыкмый, китапларны укып ята ул. Мәсәлән, борын замангы булсын ул, кайсы вакытныкы китапларны укып, шатланып вакыт уздыра. Ә икенчесе, а, нигә кирәк ул китаплар, миңа нәрсә дип, шулай шундый фикердә битараф булып, исе дә китми. А укымышлы кеше сез киноны карадыгыз, мәсәлән, 60 нчы еллар, 30 нчы, 40 нчымы, 50 нче елларда академикларны күрсәтәләр. Буштан бушка түгел бит инде аларга. 80 яшь, 90 яшьләрдә академиклар. Күрдегезме? Академик. А күрсәтегез безгә 80-90 яшьтә комбайнер, тракторист. Сез әйтерсез, инде авыр нәрсә, ручкадан башка авыр нәрсә күтәрмәгән дип. Ну, яри алайса, э, э, күрсәтегез, ручка күтәреп утырган, тик белем кирәкмәгән һөнәр эшендә эштә шөгыльләнгән бер кешене, мәсәлән, ул 80-90-нан чыкканны. Юк, академиклар алар башларын эшләтеп тора. Шулай әйтәсе килә, җәмәгать. Хәзер теләсәгез, мәсәлән, казах тугандаш казах телендә тыңлагыз видеолар. Алар нәрсә сөйли? Аңларга тырышыгыз. Ул сезгә гимнастика для ума. Карпов әйтмешли. Ул мәсәлән, хатта төрк теле, э, Төркия авыррак була инде ул сезгә. Азербайҗан теле, мәсәлән, кыргыз теле, төрле телләрдә видеолар, алар бер яктан сез шушы вакытта нинди үзгәрешләр анда, нинди вакыйгалар, шуны белеп торасыз. Икенчедән, э, шул сүзләр сезнең акылыгызны үзгәртә, акылыгызны ничек инде үстерә. Сез бара-бара беркайчан алар белән очрашканда сез алар телендә сөйләшсә дә, менә дөнья хәлен белеп булмый диләр. Күрдегезме, нихәтле халык Казахстанга, Кыргызстанга, Үзбекстанга шул илләргә халык күчте. Әйтмим инде сәбәбен. Ә алар киләләр дә инде нәрсә? Урыс телендә сөйләшәләр. Син инде, мәсәлән, килеп керсен дә бер кеше, син белмәгән телдә сөйләшеп торсын, я яратмаганмы, күбесенчә белмәгәнме, чөнки хәзер мин менә Азербайҗанда булдым, бүтән җөмһүриятләрдә булган идем, алар күбесе үз телендә сөйләшергә тырышалар, алар, мәсәлән, Советлар Союзы чорындагы булган безгә игълан иткәннәрие э, халыкара теле дип катнашу теле дип игълан иткәннәр, хәзер аны бераз-бераз инде юкка чыгып бара ул. Беркайчан кирәкмәсә, беркайчан кирәк була. Иң беренче туган телеңне, туган телегезне өйрәнсәгез, бабаларыбыз кулланган. Безнең бабаларыбыз, мәсәлән, революция кадәр үз туган телендә сөйләшкәннәр. Алар хатта Пугачев та теге прелестный письма дигән татар телендә тараткан. Я башкортмы, я нинди халыкларга. Революциягә кадәр Кавказда татар теле, татар теле, берсе әйтер Азербайжан дип. Юк, безнең урта тел булган ул. Урта тел, татарлар казак арасында йөрәшкән, бер-берсен аңлаган. Урта тел булган, татар тел дип атаганнар аны. Чөнки безнең телебез бай булган. Күп сүзләр анда булган. Хәзер без онытып бетердек, кулланмыйбыз, чөнки безне урыс лексикасы э, инде бөтен инде телебезне яулап ала. Шуңа күрә без онытып барабыз. Вакытында шундый сәясәт булды хөкүмәт тарафыннан. Урыс сүзләрне кулланырга, халыкара сүзләр кулланырга интернациональный дип. Умелец и в рабстве не пропадет дип татар тәрҗемә итик әле әйтемне. Оста булыгыз, туган телендә оста булыгыз.